MTV. Сәлем, дуслар, эфирдә яш талантларга юл күрсәтә торган яшьлек тавышы хит парады. Бер атна дәвамында яш башкаручылар хит парад урыннары өчен көрәште. Хәзер шул көрәшнең нәтиҗәләре белән танышырбыз. Аңа өстәп, тапшыру кысаларында резидентларның нинди телләр белүендә ачыкларбыз. Ә яшьлек иленә сезне мин, Диана Таҗетдинова, алып керермен. Димәк, башладык! Сез җибәргән тавышлар җитмәү сәбәпле киләсе резидентыбыз хит парадтан төшеп кала. Аны яшьлек тавышында соңгы тапкыр сәламлибез. Кәефләр бик үзгәрүчән, нашарын яшәрәек. Дошманнарга сер бирмичә, уйнап көлеп яшәек. Уйнап көлеп яшәек. Эх, күңелене күтәрәек. Үзебезне үзебез. Гомерне заяу үткәрмик, җирдә калсын кызыбыз. Эх, күңелене күтәрәек, үзебезне үзебез. Гомерне заяу үткәрмик, җирдә калсын кызыбыз. Яшьлек тавышының һәр чыгарылышында сезне бер яшь талант белән таныштырып торам. Бүген дә ул традицияны бозмыйбыз, премьераны каршы алыгыз. Хөрмәт итеп, ясын-ясын яшәргә. Мәхәббәтле
Дуслар, яраткан жырларыгыз үчүн 1320 номерине тавыш сөзүн һәм жырның кодын язып тавышлар юлый аласыз. Тавыш бирү безнең рәсми сайтта да бара. Яраткан клипларыгыз язмышы сезнең кулда. Тормышымның яны, бәхетім син, рәхмәт болған үшін янымда. Йөрәгімдә сағышылар тарала, сөйәм сине дигән шағыңда. Яратам, яратам бір бәғірім, үзіліпләр сине яратам. Син алтыным, син көмішім, қадірлерек барлық байлықтан. Яратам бір бәғірім, үзіліп мен сені яратам. Сен алтыным, сен күмішім, қадірлерек барлық байлықтан. Үзілмесін үмітім жүкләрі, ауыр сүзлер әйтмесін жаным. Йылма-йылы езіңіне көрсәм дә, яқтырып китә дүнияларым. Яратам, яратам бір бәғірім, үзіліп мен сені яратам. Сен алтыным, сен күмішім, қадірлерек барлық байлықтан. Яратам, яратам бір бәғірім, үзіліп мен сені яратам. Син көмішің, қадірлерек барлық байлықта. Башқаларға әгер қарасаң да, йөрәгімдә уйный буранар. Шулай өзгәләнеп яшикән, мәхәббәт утында янганнар. Яратам, яратам бір бәғірім, үзіліп мен сені яратам. Син алтыным, син көмішім, қадірлерек барлық байлықтан. Яратам бір бәғірім, үзіліп мен сені яратам. Сен алтыным, сен күмішім, қадірлерек барлық байлықтан. Сен алтыным, сен күмішім, қадірлерек барлық байлықтан. Айгүл Миндиярова татар, рус һәм француз телләрен белә. Башкаручы башка катнашучылар кебек үк инглиз телен ныклап өйрәнергә тели. Айгүл, иң мөһиме бу эшне озакка сузмаска. Ә хәзер сезне сиңа бирәбез. Яшьлек тавышы хит-парадында дәвәти җыры белән Айгүл Миндиярова. Шаған біз бігірек. Дәуәтейін, дәуәтейін.
Дослар, я жерчыларының һәм аларның жырларының язмышын сез хәл итәсез. Хит-парад урыннары сез җибәргән тавышлар нәтиҗәсендә чыгарыла. Тавыш бирү тәртибен сез экраннарда күрә аласыз. Сүзіні көргеннен берілі Ей, алма ғашлары, сайры санду ғашлары Сайры, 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 сайры сағындыра башлады Ей, алма ғашлары, сайры санду ғашлары Сайры, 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 сайры сағындыра башлады Эштәрендә яшик дуслар бергәләп. Эй, алма ғашлары, сайры санду ғашлары. Сайры, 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 сайры сағындыра башлады. Эй, алма ғашлары, сайры санду ғашлары. Сайры, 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 сайры сағындыра башлады. Шундый булсын берне бишкә бүләрлек Дуслар булса шундый булсын синең өчен үләрлек Эй алма ғашлары сайры санду ғашлары Сайры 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 сағындыра башлады Эй алма ғашлары сайры санду ғашлары Сайры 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 сағындыра башлады Сине күргәннән бирле Эй, алма ғашлары Сайры санду ғашлары Сайры, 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 сайры Сағындыра башлары Эй, алма ғашлары Сайры санду ғашлары Сайры, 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 сайры Сағындыра башлары Сезнең белән шат минем күңелләрем, кабар шулай шатлык белән үтсәйде гомерләрем. Эй, алма ғашлары, сайры санду ғашлары, сайры, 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 сайры сағындыра башлары. Эй, алма ғашлары, сайры санду ғашлары, сайры, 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 сайры сағындыра башлары. Сайры, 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 сайры сағындыра башлары. Сайры, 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 сағындыра башлады. Бәхетле бул дип җырлаучы Азалия Валиева башкорт кызы. Хәзерге көндә ул рус һәм башкорт телләрен белә. Азалия шулай ук татар телен өйрәнә башлаган. Татар телен өйрәнү җиңел түгел. Шулай да мин бирешмим. Киләчәктә немец телен дә өйрәнергә телим ди Азалия. Сиңа уңышлар телибез Азалия. Ә хәзер җырла.
шоллар булмый бит әлеге. Синең белән рәхәт тиеп әйтүләре. Буш булмаган димәк минең көтүләрем. Бәхетле бул бүген, бәхетле бул бүген. Нурлар балкып торган синдер сабыр гөлем. Минем сабыр гөлем, бәхетле бул бүген. Тыйып шатлыкларның һәр берем паралар булалар ул сирәк синең сулышыңны тыя минем йөрәк өндәшми торсаң да бит мин аңлыймын дик янымдан гына китмә җаны хаян бәхетле бул бүген бәхетле бул бүген нурлар балкып торган синдер сабыр гөлем минем сабыр Шкандыз иткән димәк бушка түгел. Бындай очрашулар булмый бит әле гел. Сине белән рәхәт диеп әйтүләре. Буш булмаган димәк минем көтүләрем. Бәхетле бул бүген, бәхетле бул бүген. Нурлар балкып торган синдер сабыр гөлем. Минем сабыр гөлем, бәхетле бул бүген. Моңланучы Илгиз Закиев фикеренчә, хәзер барлык кешегә дә инглиз телен белү мәҗбүри. Гомерең буе өйдә ятасың килмәсә, инглиз телен өйрәнергә кирәк. Аны белү зур байлык, ди Илгиз. Башкарышы үзе бу эшне башлап җибәргән инде. Илгиздән дә без үрнәк алыйк һәм сезне аның үзенә бирик. Үзгәреш клибы яшьлек тавышында. Адашып йөргәндә мин сине очраттым кояштай күкләрдә сиздермим бесенә йөрәгем янса да мин үзем ялгыштым бу тормыш юлында бер генә елмаеп күземә карадың мәңгегә сөеклем калдырдың газабын бер генә елмаеп күземә карадың мәңгегә сөеклем Күмелеп шатлыкка, мин кабат уяндым, яз керде күңелгә.
Eşitsin bar dünya Gajayip bulsa da Bəxitim yazmışım Tik minim kolunda Шит телләрне белмәүчеләр барысына да үзләре гаепле. Теләге булганнар өчен тел өйрәнүдә хәзер мөмкинлекләр җитәрлек. Интернет сайтлар, махсус курслар, репетиторлар, җаның теләгәнен сайла. Алдагы резидентыбыз да минем белән килешер дип уйлыйм. Сүзне аңа бирик әле. Гөмерләрне ашыктырма икән, ул үзе дә тора үтәргә. Тугры юлдаш сайлый белү кирәк, тормыш юлын бергә үтәргә. Тормыш юлын бергә үтәргә. Тормыш юлын бергә үтәр өчен сайла ярны. Шәуаннан гомер буйларына Күзләреннән алмый күзләрен Тормыш юлын бергә үтәр өчен Сайла ярның менә дигәнен Яшәуаннан гомер буйларына Күзләреннән алмый күзләрен Өмірлеріні ашықтырма икән, Қадырын біл, қар бір мезгілнің. Икі ерек, бірге тебу керек, Отлары сүн, мәскә көңілінің. Отлары сүн, мәскә көңілінің. Отлары сүн, мәскә көңілінің. Тұрмыш қадырын ұғырақ сезілі. Шин минин кадерледер минем өчен бары син генә утлары сүн мәсә күңелеңнең тормыш кадерен ыграк сизелә синең өчен минин кадерледер минем өчен бары син генә Ашыптырма икән Үкенмәслек булсын сыңарып Язған ярым, назлы ярым булсын Бәхет барсын, безгә юл ярып Бәхет барсын, безгә юл ярып
барыр, бізге юллар ярып. Икеу бір жан, бір тән болғанда, келген біз бит қонақ болып қына. Тек бір яшәу үшін дүнияда, бәхіт барыр, бізге юллар ярып. Икеу бір жан, бір тән болғанда, келген біз бит қонақ болып қына. Яшәу үшін дүнияда келген біз бит қонақ болып қына. Тек бір яшәу үшін дүнияда. Диана Гизатуллина хит-парадта тыңла йөрәгеңне җыры белән катнаша. Әттеләр белүгә килгәндә башкаручы өч тел: татар, рус һәм инглиз телләрен белә. Әмма Диананың татар телен күбрәк уку теләге бар. Аның фикеренчә, үз туган телен һәр кеше идеаль белергә тиеш. Диана Гизатуллина өчен тавышлар юлларга онытмагыз. Яшьлек тавышында 3-нче урынны яулаган җырчыны каршы алыгыз. Кашып үзіңнен сүзлер білен әйтә алмасаң да, яратуын күрем көзіңнен. Тыңлайлы, тыңлай үрегіңне, нелер сүйлі, нелер кешірі. Яшырмәсін зинхар синең җылы карашыңны тоям, булсаң да син миннән еракта. Барыр сиңа җырларым, йөрәгемнән чыккан көйләремә салынгандыр бөтен моңнар.
Илина хит парад катнашчылары арасында иң күп тел белүче булып чыкты. Башкаручы 4 тел: татар, рус, инглиз һәм башкорт телләрен белә. Илина фикренчә, телләр белү зур байлык. Бу атнада хит парадыбызның көмеш медаленә ия җырчыны карыйк. Телевизорның тавышын ныграк ач. Иң дулкынландыргыч мизгел. Беренче урын хуҗасы сезнең өчен.
yüzlü kara kuzle esir etti yürekne Достар, шушы урында яшлек тавышы хит парадын тәмамлыйбыз. Тегел бер атнадан кабат очрашырбыз. Әлегә мин Диана Таҗетдинова сезнең белән саулашам. Исәнлектә очрашыйк. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр «Мейкап Ателье» – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр «Мейкап Ателье» –